406 гаилә өчен 28 мең квадрат метрдан артык торак, газ, су үткәргечләр, тротуарлар, спорт, балалар мәйданчыклары. Буларның барысы да узган ел Татарстанда авыл территорияләрен комплекслы үстерү федераль программасы ярдәмендә эшләнгән. Масштаблы проектта берничә район катнашты, Кукмара районы чыганаклардан файдалану буенча барысында узып китте. Кукмарадан безнең чираттагы репортаж. Кукмара киіз итекләре белән дан тота. Киіз итекләр киеп, хоккейда уйныйлар. Абрый казанган киіз итек комбинаты зелгәнче үк, уңайлы итек басу белән биредә дистә еллар шөгыльләнгәннәр. Оныклары белән әбиләр дә бызда мавып уйный. Купка авылында беренче хоккей тартмасын 20 ел элек агачтан ясаганнар. Узган ел биредә авыл территорияләрен комплекслы үстерү программасы буенча чын хоккей бызы барлыкка килде. Хәзер тирә күрше башка районнар авыллары командалары белән дә уйныйлар. Күп кенә ярышларда менә республиканский ярышлар оештырдык шушы авылда. Анда безнең авыл кызлары инде беренче урын алдылар итек хоккей буенча. Инде балалар хоккей буенча инде күрше Арча районы Кенәр авылында катнаштык, анда беренче урынны алар үзләре килгәч башта безнең җиңеп киткәннәр инде. Без анда реванш дип әйтик, алып яңадан үзебез алып кайттык кубокны. Ярышлар быел бик күп булды. Күп кубокларда алып кайттык. Шулай бергә уйныйбыз. Bütün авыл, нәниләрдән алып өлкәннәргә кадәр хоккей уйный. Җанатарлар да күп. Шундый хоккей мәйданчыклары районның башка авылларында да барлыкка килгән. Каенлык авыл җирлегендә эш грант акчасына ял итү зонасы, спорт мәйданчыгы, Бөек Ватан сугышында катнашучыларга яңа һәйкәл салынган. Кайбер эшләрне авыл халкы ярдәмендә башкарып чыкканнар. 3 грант алдык. Шуның берсе Берзнәк авылында яңа һәйкәл сала алдык. Куймалар тутып, яшелләндерү, моторлау эшләрен эшли алдык шушы грант хисабына. Һәм тагын берсе шушы грантның безнең Камышлы авылында ял зонасы эшләргә китте. Шул клуб территориясендә яңа куймалар тутып, отынчыклар, тренажерлар, барысы да халыкка ял итәр өчен шартлар тудырылды. Ядегәр авыл җирлегендә дә узган ел күп эшләнгән. Тротуарлар, ял итү урыннары, балалар мәйданчыклары ясалган. Асфальт һәм балаларга площадкалар, уен площадкалары бик кирәкле. Чөнки балаларга җыелып уйнарга урын кирәк. Бу площадкаларда уйнаган вакытта әниләр үзләренең балалары өчен тыныштыралар. Асфальтлар шулай ук бик кирәк, чөнки начарланган инде. Тротуарлар өчен халык бик шат булды. Һәм барыбер кешенең чистадан йөрисе килә, әйбәт юлдан йөрисе килә. 7 грант оттык. Шушы грантларның инде без дүртесенә балалар өчен уен майданчыклары ясадык. Шуның берсенә инде спорт площадка, анда безнең футбол уйный алабыз, баскетбол и волейбол уйный алабыз. Һәм шулай ук без инде 2 грантка төзедек тротуар җәяүлеләр өчен. Бу безнең өчен бик мөһим, кирәк иде. 3% ипотека Кукмара районында авылларның гезен сизелеррәк яхшыртырга, авыл халкының тормышын уңайлырак итәргә, заманча инженер инфраструктурасын булдырырга, транспортны яңартырга мөмкинлек биргән. Узган ел районда барлыгы 400 миллион сумлык 97 грант акчасы үзләштерелгән. Авылларның яшәешен, авылларның ямьләндереп җибәрде, чөнки шушы резина белән каплатылган безнең площадкалардан 60-тан артык площадка төзелде, уннан артык безнең хоккей площадкалары эшләнде. Инде тротуарлар, шулай ук бик күп кенә балалар площадкалары эшләнде, уен площадкалары эшләнде. Ул безнең районыбызның авылларын тагы да ямьләндереп җибәрде дип әйтәсем килә. Татарстан авыл ипотекасын бирү күләме буенча лидер төбәкләр арасына керде. 1600-дән артык гаиләне торак сатып алу өчен акча белән тәэмин итте. Авыл халкының яшәү шартларын яхшырту өстенлекле юнәлеш. Авыл халкы тагын да яхшырак яшәсен, яшьләр авылларда төпләнеп калсын өчен проектларны быел да гамәлгә ашыралар. Харис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Владимир Юрков, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Кукмара районы.